Бисмиллах, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Әхлак дәресләребезне дәвам итәбез һәм без сезнең белән гаилә әһелләренә һәм бигрәк тә балаларга. Монда инде безнең күбрәк сүз барачак балалар турында. Балаларга, сабыйларга мәрхәмәтле булу. Һәм без сезнең белән узган дәрестә әйттек, бала тәрбиясенең төп нигезе буларак Аллаһы Тәгалә аның дине безгә куя нәрсәне? Аларга карата мәрхәмәтле булуны. Чөнки бала тәрбиясендә ул бик күп сөйләшергә була, бик күп китаплар моның турында галимнәр язган. Аны сезнең белән әхлак дәресләрен үткән кебек, ул әхлак дәресе үзе бер 2 ел булырга мөмкин. Менә шуның кебек бала тәрбиясе турында дәресләр бирә башласаң, аны еллар буе бирергә була. Һәм менә шушы тәрбия ысулларының нигезендә ята нәрсә? Өлкән кеше белән сабый арасында булырга тиеш мөгамәлә. Канал, юл булырга тиеш аның калбенә. Бу юл ачылмыйча өлкән кеше сабыйга тиешле тәрбияне бирә алмый. Ни өчен? Чөнки сабый күңеле ул өлкәннән килгән мәгълүматны, үтенешне, әмерне, фәрманны ул кабул итми. Чөнки ул бала. Баланың аның үзенең табигаты, Аллаһ Тәгалә биргән шушы сабый баланың үз холкы бар, шулай бит. Ул ниндидер робот түгел, син әйткәнне генә үтәп утырырга, шулай бит инде. Шуңа күрә бала тәрбиясе ул инде иң катлаулы, иң авыр, иң җитди мәсьәләләрнең берсе булып тора. Шуңа күрә беркем дә бу мәсьәләдә менә шушылай булды, шушылай нәтиҗәгә ирешерсез дип әйтә алмый. Чөнки бу бик катлаулы эш. Ләкин шушы эштә кеше, әти, әни, әби, бабай, остаз, монда хәзер без сөйләшмибез үзеңнең балаларың турында гына. Гомумән, бәлки син остаздыр, бәлки син бакчада тәрбиячедер. Ничек кенә булмасын, өлкән кеше шушы сабыйның күңеленә юл тапмаса, ул аңа үзе теләгәнне җиткерә алмый. Һәм аннан да таләп иткәнне ала алмый. Шуңа күрә динебез нәрсә диде? Беренче урында балаларга карата өлкәннәр мәрхәмәтле булырга тиеш диделәр. Һәм менә шушы йөрәктә булган мәрхәмәт ул чыгарга тиеш өлкәннең сабый белән булган мөнәсәбәтенә, тышкы хәрәкәтләренә чыгарга тиеш. Шуңа күрә балаларны ул бит Аллаһ Тәгалә дә безгә бу эштә ярдәм итә. Шулаймы? Ярдәм итәме, юкмы бу эштә? Ничек ярдәм итә? Йөрәккә салганмы балаларга карата мәхәббәт? Сабый бала килеп кергәч, бөтен кеше, машалла дип әйтәме? Әйтә, Аллаһ Тәгалә безгә үзе ярдәм итә. Шуңа күрә әтияни шул хәтле мәрхәмәтле баласына карата, ул аның бөтен әйберсенә түзә. Шул ук әтияни үз әтиянисенә алгайган. Ул кадәр түзә алмый кай вакыт. Балага түзеп була, мәсәлән, өлкән кешегә түзә алмый, чөнки монда менә күрәбез, Аллаһы Тәгалә балаларга карата безгә инде салган фитратыбызга мәхәббәт, рәхим, шәфкать, әтияни балам дип яши. Күп авырлыкларга әниләр түзә, күп авырлыкларга әтиләр түзә, шушы балам дип. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә инде безгә моны салган фитратыбызга. Балаларга карата мәрхәмәтле булу. Өлкән кешене кичермәссең, баланы кичерәсең. Шулай бит инде. Шуңа күрә синең йөрәгеңдә булган мәрхәмәтең чыгарга тиеш аңа булган мөнәсәбәтеңә. Балаларга матур итеп эндәшү булсынмы? Матур итеп инде. Мәсәлән, без ул мәсьәләгә әле кирмәдек, ләкин мәсәлән, Луқман сүрәсен укыгыз. Ничек итеп Луқман Хаким, хикмәтле, мудрый Луқман ничек итеп улын тәрбияли? Һәм улына ул бик кирәкле булган, җитди булган насихатлар бирә. Ләкин шушы насихатларны ул ничек итеп башлый? Я бунайя дип башлый.
Я бунайя, ул чыгым минем, ул кайым минем. Әй малай түгел, әй фәлән түгел, нәрсә? Ул аның бала икәнлеген һәм үзенә бик кадерле икәнен күрсәтә. Бала моны аңлагач, мине шул хәтле ярата, әти миңа шул хәтле мәрхәмәтле дигәч, баланың күңеле күбрәк ачыла. Аннары соң инде китә аңлатып. Шул ук хәтта өлкәннәр белән эш иткәндә дә. Мәсәлән, Ибраһим алейһиссалам әтисенә ничек мөрәҗәгать итә? Я әбәти, әткәем минем ди. Әтием генә диме? Я әбәти, әби булса бул, я әбәти, әткәем минем ди. Ла таъбуди шайтан. Шайтанга гыйбадат кылма ди. Хәтта әтисе мушрик. Шулаймы? Әтисе күфрлектә иде. Ләкин шуңа карамастан ул аңа бөтен ихтирамы белән, мәрхәмәте белән, мәхәббәте белән мөрәҗәгать итте. Шулай бит, я әбәти, әй әткәем минем. Шуңа күрә монда инде баштан ук дөрес башланырга тиеш. Син мөрәҗәгатең ук дөрес, хәтта Аллаһ Тәгалә дә безне өйрәтә Аллаһка дөрес итеп мөрәҗәгать итәргә. Шулаймы? Күпме хәдисләр килә, күпме валиллаһил асмаул хусна фад'уһу биха. Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһның ди күпме күркәм исемнәре бар. Аллаһ Тәгалә мин сезгә белдерттем аларны ди. Мине шулар белән чакырыгыз ди. Шулар минем сезгә җавап бирүемне теләсәгез ди. Менә шуңа күрә Пәйгамбәребезнең бик күп хәдисләре бар. Башлана нәрсәдән? Дөрес итеп эндәшүдән. Әй син малай, әй кызый, кил әле монда, кая йөрисең син? Кил монда тиз бул, мин сиңа сөйлим, тыңла атаңны, тыңла анаңны. Түгел, шулай бит, әткәем минем, балакаем минем, кызкаем минем. Менә шулай итеп, ул яраткан исемнәр белән. Алга таба убу турында, балаларны убу турында ничә хәдис китердек? Шулай бит? 2-3 хәдис китердек. Һәм нәрсә? Гарәпләрнең кайбер гарәп кабиләләрендә ул кагыйдә кергән. Беркемдә баланы кочакламый, беркемдә баланы үпмәй. Үпмәй. Бигрәк тә монда сүз бара кемнәр турында? Хәдистә кемнәр килә? Әниләрме, әтиләрме? Әтиләр. Чөнки әтиләр катырак күп вакытта, әтиләр күп вакытта корырак, шулаймы? Менә шуңа күрә бу кабиләдә әтиләр балаларын кочакламый. Бу кабиләдә әтиләр балаларын үпмәй. Шуңа күрә Пәйгамбәребезнең оныкларын үпкәнне күргәч, ул гаҗәпләнеп калды. Ничек инде 10 балам бар ди, берсендә үпкәнем юк ди. Берсендә үпкәнем юк ди. Пәйгамбәребез нәрсә диде? Йөрәгеңнән Аллаһ мәрхәмәтликне алган икән, мин ничек сиңа ярдәм итим инде диде. Менә Пәйгамбәребез күрсәтте, дал понять безнең бөтенебезгә. Йөрәгеңдә мәрхәмәт булмаса, синең ул мөнәсәбәтеңә дә чыгалмый. Чыгалмый. Иштән явыз булган кеше, иштән кырыс булган кеше, ул тыштан, эй балакаем, сагынып үлдем инде сине дип, әллә кайдан ярактан килеп кочаклап, үбеп, ул булдыра алмый аны. Шуңа күрә проблема кайда? Кулың җитмиме кычагың? Авызың жалкымы үбергә? Яки телең жалкымы яхшы итеп эндәшергә? Юк, проблема күңелдә. Инна фил җасади мудга, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, һәрбер кешенең тәнендә бар бер әгъза ди. Әгәр дә ул әгъза терелсә, сәламәт булса, бөтен тән сәламәт була ди. Әгәр дә ул әгъза бозылса, бөтен тән бозыла. Әлә ва хиел калб ди. Бу ди калб ди. Шуңа күрә бөтен проблема калбтә. Кеше намазын калдыра, калбтә проблемасы чөнки. Кызлар камера каршында яулык салып, күкрәк кагалар, горурланып, все, мы свободны ди. Проблема аларның яулыгында түгел. Аларның йөрәкләре каралган. Аларның калбләренә җахилият кергәнме, шик кергәнме, шир кергән аларга. Шир төзәлсә, алай эшләмиләр. Әлхәмдүлилләh, күпме хатын кыз шатланып туя алмый, наконец-то яулык япты, намазга басты, кемдер киресенчә. Ул бит проблема монда түгел. Бу монитор. Безнең гамәлләребез монитор. Мониторның бар системниге. Экранда түгел проблема, системникта, йөрәктә. Шуның кебек монда дагын Пәйгамбәрбез нәрсә диде? Әгәр дә синең балаңа булган мөнәсәбәтең күренми икән, яхшы кочаклау, үбү булсынмы, алар белән яхшы мөнәсәбәттә булымы? Димәк, проблемаң кайда? Синең калбыңда, йөрәгеңдә. Ансыз тәрбиянең нәтиҗәсе булмый, әллә нинди акыллы сүзләр әйтсәң дә. Кай вакыт кешеләрне дингә, хәзер шуңа киреп алабыз тиз генә, кешеләрне дингә өндәгәндә дә
күрәсең, кешенең йөрәге ябык икән, яки мәсәлән хәзерге мизгелдә, хәзерге секундта аның кәефе юк, башына нәрсәдер ниндидер хәсрәт төшкән, ачуга бирелгән, башка. Андый вакытта син аңа Коръәннән аятьләр китерсәң дә, Пәйгамбәребезнең Сахих Бухаридан хәдисләр китерсәң дә, син аңлыйсың, син аны чыгару түгел, кай вакыт батырасың. Батырасың, чөнки ул хәзер аны кабул итәрлек түгел. Шуңа күрә нәрсә диде, умирту ан ухатиба ан-нас ala qadri гукулихим ди. Дәгъват фән бар, шундый фән, дәгъват дип атала. Үзе бер фән. Аның китаплары бар. Аның турында галимнәрнең зур хезмәтләре бар. Галимнәр докторскийлар яклаганнар. Ул үзе бер предмет, математика, рус теле кебек, әдәбият кебек, физика кебек, дәгъват фәне бар. Ул инде күбрәк остазларга керә инде. Менә шунда дагын аның нигезендә ята нәрсә? Кешеләргә алар кабул итәрлек дәрәҗәдә сөйләргә кирәк. Алар кабул итә торган әйберне сөйләргә кирәк. Менә монда дагын әгәр дә синең ул кеше белән юк икән контакт, нинди генә саллы сүзләр җиткерсәң дә, ул аны кабул итә дигән сүз түгел. Менә шуңа күрә кай вакыт яшьләр кайталар авылга, мәсәлән, укыган, күпмедер хәдисләр белә, ләкин хикмәте юк. Бабайлар белән әйткәләшеп бетәләр, кычкырышып бетәләр дә, аннарысын яудыра башлыйлар аятлар. Яудыра башлыйлар хәдисләр. Фитнә чыга, аннарысын сорыйсың яшьләрдән, нәрсә булды? Менә алар Сахих Бухарины кабул итмиләр. Менә алар фәлән, синең авызыңнан аятны да кабул итмиләр алар. Син алар белән мөнәсәбәт төзе. Аларга ихтирамыңны күрсәт, әкрен генә эшлә. Пәйгамбәребез дә бит килгәч тә ике генә әйберне харам кылган булсам ди, миңа беркем дә ярмас иде. Аракы белән зина. Ике генә әйберне тыйган булсам ди, халык минем арттан ярмас иде. Шуңа күрә һәрбер әйбердә хикмәт бар. Һәм менә монда дагын Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва салламның кешеләргә булган подход. Ничек ул кешеләр белән мөнәсәбәт тапты? Кырыслык беләнме? Катылык беләнме? Явызлык беләнме? Кылычын чыгарды да, яки башыгызны чабан бөтенегезнең, Гомәр белән икебез яки бөтенегез дингә киләсезме? Научи дурака Богу молиться. Ничек лоб расшибет тиме? Юк, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям алар белән дуслашты. Алар белән яхшы мөнәсәбәттә булды. Аларга хөрмәт күрсәтте. Аларны ерактан нурлы йөзе белән каршы алды. Кашын җыерып, "Кая син кафир, кил мондайда" дип түгел. Шуңа күрә кайбер кешеләр Пәйгамбәребезне авызыннан чыккан сүзне ишеткәнче исламны кабул иттеләр. Ни өчен? Аның күзенә карап. Аның йөзенә карап. Шуңа күрә мөшрикләр нинди вәсвәсәләр тараттылар, коткылар. Ул сихерче, аның күзенә карасаң ул сине сихерли. Шуңа күрә кешеләр Мәккәгә барырга куркалар иде. Ни өчен? Мәккәгә барып, ул кешене күрсәң, ул синең йөзеңне эләктереп алды да, сихерли да, син үзеңнең ата-бабаңның диненнән китеп, ниндидер бер адашкан ислам диненә китәсең дип, алар Мәккәгә барырга курыктылар. Кайберләре Мәккәгә барса, Пәйгамбәрне күрмәскә тырышып йөриләр иде. Кайберләре колакларына чүпрәк тыгып йөриләр иде. Теге сихри сүзләрне ишетсәк, ярып китәбез дип. Ни өчен? Чөнки шул хәтле курыктылар Пәйгамбәребезнең хәтта нурлы йөзеннән. Пәйгамбәребезнең хәерле сүзләреннән курыктылар. Менә шуңа күрә Пәйгамбәребезнең дә тәрбиясенең нигезе ята кайда? Әл-Имран сүрәсе 159 аят. Укыгыз тәфсирен. Әл-Имран 159. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Фабима рахматин миналлаһи линта лахум ди. Аллаһның рәхмәте белән син аларга карата йомшак булдың ди. Йомшак булдың. Син кешеләрне йомшаклык белән чакырдың. Әдәп белән, көләш йөз белән чакырдың. Аллаһның рәхмәте белән. Аллаһ сиңа йөрәгеңә нәрсә салды? Үзенең рәхмәтен салды, сиңа мәрхәмәтлек бирде, һәм син шуның сәбәпле кешеләргә нинди булдың? Кешеләр белән йомшак күңелле булдың. Валау кунта фаззан гализал калб, әгәр дә син аларга карата каты булган булсаң, грубый, йөрәксез, каты бәгырьле итеп бәрелгән булсаң, нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Ланфадду мин хавлик. Алар ди синең тирәңнән качышып биткән булырлар иде.
Кашышып беткән булырлар иде. Беркем дә синең артыңнан йөреп, сине сөйләгән хикмәтле аятларны, хикмәтле хадисларны тыңлап йөрмәс иде, әгәр дә син нәрсә аларга карата йомшак күңелле булмасаң ди, ягымлы булмасаң ди. Ягымлы булмасаң ди. Менә шуңа күрә Әл-Гимран сүрәсе 159-нчы аят пәйгамбәребезнең кешеләрне тәрбияләүдә нәрсәсе нигезе булды. Нигезе булды. Ул йомшаклык белән йөрәкләрне бәрде. Йөрәкләрдәге күферлекне йомшаклык белән җимерде, катылык белән түгел. Катылык белән түгел. Менә шуңа күрә бездәген әгәр дә дәгъват мәйданында имамнар, остазлар, әгәр дә тәрбиячеләр, укытучылар, башкалар, әгәр дә шушы тәрбия мәсьәләсендә уңышка ирешик дисәләр, аларга нәрсә? Менә шушы кагыйдәгә таянырга кирәк. Аларга шушы кагыйдәгә таянырга кирәк. Башка кагыйдә юк. Башкасы юк. Пәйгамбәребез шуның белән алды. Карагыз. 1400 ел үтте. Ул калдырган тәрбия кимиме? Аның артыннан иярүчеләр кимиме? Күбәйгәннән күбәя бара. Шулай бит. Ленин бабай да безне тәрбияләп карады. Менә әле 100 ел гына үтте ул үлгәнгә. Аны уже белүче юк. Аны яшьләр берсе дә белми. Берсе дә белми аны. Калганнар аны сүгеп утыралар. Кемнәрдер белми, кемнәрдер сүгеп утыра. Битте. Пәйгамбәребезнең 1400 ул монда яшәмәде. Ул безнең шәһәрдә булмады. Безнең илдә булмады. Моннан 7000-8000 километр ераклыкта 1400 ел элек яшәде. Аның ул калдырган тәрбиянең бәрәкәте күбәйгәннән күбәя бара. Шулаймы? Бу Аллаһның рәхмәте. Менә аның нигезе шул булды. Һәм карагыз, хәтта бераз гына инде хәзер баладан күчтек бит, тиз генә әйтеп китәм. Хәтта мәсәлән менә имансыз кешеләр бар. Динсез кешеләр бар, залимнәр бар. Хәтта шуларны дингә өндәгәндә дә нәрсә диде? Ягымлылык белән өндәгез диде. Карагыз, моңа нинди мисал? Кешелек тарихында Коръәннән без күрәбез, иң зур залим кем? Фиргаун. Фиргаун. Аллаһы Тәгалә шушы Фиргаунга да пәйгамбәр җибәрдеме? Нишәне җибәрде? Хәтта 2-не җибәрде. Хәтта Муса янына ярдәмгә Харунны да җибәрде. Шулаймы? Һәм нәрсә диде? Карагыз, идһаба двойственное число. Икегез дә барыгыз кемгә? Иля Фиргауна. Фиргаун сезгә килмәсен. Ул бит патша, ник сезгә килергә тиеш ул? Икегез дә барыгыз Фиргаунга, идһаба иля Фиргауна иннаху тага. Ул ди шиктән чыкты ди. Аллаһның шигеннән чыкты ул. Нәрсә? Аллаһка гыйбадәт кыласы урында ул үзендә булган власть, үзендә булган дәрәҗәгә, көчкә алданып нишләде? Байлыкка мин ана раббукумул агла диде. Кешеләрне җыйды да кычкырды: "Мин сезнең бөек Раббыгыз, миңа табынасыз." Аллаһ мин диде. Бүтән юк диде сезнең өчен. Миңа табынасыз диде. Шушы имансыз, залим, күпме кешеләрне хәлак итте, күпме бузыклык кылды. Шуңа Аллаһ Тәгалә җибәрде. Барыгыз диде. Иннаху тага факуля лаху каулан лайина. Вы оба говорите ему мягкие слова. Факуля лаху каулан лайина. Лайин. Аллаһ икегез дә аңа ягымлы сүзләр әйтегез ди. Син Фиргаун, син кафир, син тамукта янашаксың. Юк. Нәрсә диде? Икегез дә аңа ягымлы сүзләр. Лааллаху ятазаккару ау яхша. Аллаһ Тәгалә әйтә, быть может, он уразумеет ты и устрашится ди. Аллаһ белдеме? Ул барыбер иманга килмәячәген. Белде, ләкин шуңа карамастан барыгыз диде. Җиткерегез диде. Кыямәт көнендә аны газапка тартканда миңа килүче булмады. Миңа бу әйберләрне сөйләгән булсалар, мин бит иман китергән булыр идем дип әйтерлек булырга тиеш түгел. Шулаймы? Шуңа күрә хәтта аңа дагын ягымлы итеп сөйләргә кушты. Һәм менә бу кайсы сүрә, кайсы аят булды әле? Әл-Имран 159. Шушы аятның тәфсирендә китерәләр хадис. Муфассирлар, тәфсир галимнәре. Пәйгамбәребезнең
шундый сүзе бар, бу Ибн Маҗада килә. Иннама ана лакум мислул валиди лаваладихи ди. Ливаладихи ди. Минем мисалым ди. Минем сезнең белән булган мисалым ди, атаның бала белән булган мисалы кебек ди. Карагыз, минем сезгә булган мөнәсәбәтем ди, атаның яраткан баласына булган мөнәсәбәте кебек ди. Ягъни нәрсә ди пәйгамбәребез? Мин сезнең әтиегез ди. Мин сезнең әтиегез кебек ди. Әти ничек балаларын җыган кебек, әти ничек итеп балаларын үз тирәсенә җыеп, аларны яклап, саклап торган кебек, пәйгамбәребез нәрсә ди? Мин сезнең әтиегез кебек ди. Әтисе баласына кайгырткан кебек, мин сезне кайгыртам ди. Хәтта шундый пәйгамбәребезнең сүзе дә бар бит, ничек ушакны күреп ди, бөҗәкләр ушакка җылыга киләләр ди, яктыга киләләр дә яналар ди. Мин аларны кумакчы булам ди. Мин аларны туктатмакчы булам ди, янасыз бит дип ди. Алар һаман киләләр ди. Менә шуның кебек пәйгамбәребез дә әйтә, мин ди сезне туктатмакчы булам ди. Утка кирмәгез, дөньяга алданмагыз, күфрлек кылмагыз, гынахлар кылмагыз, янасыз бит дип әйтмәкче булам ди. Менә шуның кебек пәйгамбәребез төннәрен йокламады, елый дугалар кыла иде. Әле килмәгән өммәте өчен борчыла иде. Шулай бит инде. Шуңа күрә менә тәрбиядә дә устазның шәкерткә карата, тәрбияченең бакчага килгән балага каратамы, өлкәннәрнең сабыйларга карата мөнәсәбәте нинди? Ата-ана баласына булган мөнәсәбәт кебек. Пәйгамбәребез нәрсә диде? Мин сезнең әтиегез кебек диде. Әтиегез кебек диде. Бу да күрсәтә нәрсәне? Тәрбиядә, кешеләрне әдәпкә чакыруда нәрсә? Мәрхәмәтлелектән башка булмый. Булмый. Катылык белән, дорфалык белән булмый кешеләрне тәрбияләп. Булмый. Чөнки юл кешенең йөрәгенә Аллаһ Тәгалә салган инде ул табигатьне. Кеше үзенә карата яхшы мөнәсәбәтне ярата. Шулай бит? Кеше белән кешечә сөйләшкәнне ярата. Кайвакыт кемнәрдер шулай туктатып әйтәсең дә, тукта, син шулык сүзләреңне әз генә йомшаграк әйтә алмыйдыңмы дип. Шулык сүзеңне кайвакыт балаларга да әйтәсең, теге рәхмәт әйтәләр дә, кәефләре юк. Бу не бит. Переходной возраст бигрәк тә шулай бит инде, 15, анда 14 яшьтә. Кайвакыт әйтәсең дә, улым, менә шулык рәхмәтне әз генә елмаеп әйтсәң, дип шулай төртеп тә куясың кайвакыт, шулай бит. Шуңа күрә нәрсә, әтиянигә дә йомшаклык ошый, өйдә хатынга ире йомшак булса ошый, иргә хатыны йомшак булса ошый, шулай бит инде. Шуңа күрә һәрбер җирдә дә тәрбиянең нигезе мәрхәмәтлелек. Фәиннә ман ярхамхуллаһ. Кем рәхимле булса, аңа Аллаһның рәхмәте төшәр. Ва ман ла ярхам ла юрхам. Кем үзе рәхимле була белмәсә, аңа да Аллаһның рәхмәте төшмәс. Киттек алга таба. Әйдәгез бераз гына балалар арасында гаделлек турында сөйләшеп китик. Чөнки әгәр дә гаиләдә кешенең берничә бала икән, шулай бит, бер генә булса аңлашыла, ул бер бала инде. Ләкин әгәр дә гаиләдә бердән күп икән, 2-3 күбрәк бала икән, әлхәмдүлилләh, мөселманнарда күбебездә балалар күп, әби бабайларның оныклары күп, шулай бит инде. Әгәр дә балалар берничә булса, менә монда инде безгә гаделлек дигән әйбер, аларга тигез карау, тигез карарга тырышу, аларга тигез мөнәсәбәт булдырырга тырышу безнең үстебездә бурыч булып тора. Безнең үстебездә бурыч булып тора. Сөйкле пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам әти-әниләрне балаларга карата гадел булырга чакырды һәм өйрәтте. Әйдәгез берничә хадис. Беренче хадисне безгә Әнәс радиллаһу ан, пәйгамбәребезнең өендә күп еллар хезмәт иткән, сөйли. Шулай бер вакыт бер ир кеше сөйкле пәйгамбәребез янында ди, утырганда аның баласы килде ди. Улы килде, улы. Һәм ул ди шушы улын кычаклап үпте ди. Һәм тизенә утыртты ди. Күз алдына китерәбез инде. Менә пәйгамбәребез утыра, менә аның кырында бер сахаба утыра, һәм бу сахабаның бала йөгереп килә.
Шулай бит инде укая куясың. Бу бит, булар пәйгамбер белән сөйләшәләр, пока 3 яшьлек бала. Давай мин пока буларга тимим дими, ул йөгереп килде. Пәйгамбер карап тора. Ул аны кочаклады, үпте, пока все нормально. Барысы да әйбәт, сөннәт буенча, хәерле. Кочаклады, үпте һәм нишләде? Тизенә утыртып куйды. Булды. Балага бу бик яхшы булды. Ләкин Анас әйтә, аның артыннан кызы йөгереп килде ди. Кызы йөгереп килде һәм бу кеше нишләде? Аны янына утыртты. Тизенә түгел, аны утыртты янына. Ягъни утыр монда дип җиргә утыртты. Элек бит инде урындыклар юк. Пәйгамбәрбез вакытында бөтен кеше утыра кайда? Җирдә, нәрсәдер җәйсә җәя, җәймәсә юк, шулай бит инде. Һәм берсе моның тизендә утыра, икенчесе кырына утыртты. Һәм моны Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям күргәч, нәрсә диде? Әлә сәвәйтә бәйнәһүмә ди. Ник аларга ник тигез карамыйсың ди. Ник аларга тигез карамыйсың? Бер балаңны кочаклап үптең, тизеңә утырттың, икенчесе аңа тизеңдә урын җитмәде ди. Монда инде ике проблема бар. Пәйгамбәрбез вакытындагы кайбер әле ниләрне, гырыф-гадәтләрне дә искә алсак, беренче проблема балаларга тигез кара кирәк, икенче проблема улларны якынрак күрәләр иде. Шулаймы? Мәсәлән, бездә хәзер кемдер инде уйлап куйды, нишләп инде кыз бит инде бигрәк тә кызга йомшак булырга кирәк дип. Ләкин Пәйгамбәрбез вакытында нәрсә? Шундый әле калган иде. Ул телисеңме юкмы, гарәпләрдә әле ул яшәде. Кыз баланы читләштерделәр. Ират кирәк иде. Хәтта Аллаһ Тәгалә әйтә бит Коръәндә, баласы кыз туганны белсә, йөзе карала иде ди. Ачудан, ягъни кайгыдан инде. Шуңа күрә ислам килгәч, Пәйгамбәрбез килгәч, нәрсә диде? Кыз балалар да Аллаһның зур нигъмәте диде. Зур рәхмәте диде. Шуңа күрә менә монда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям шундук замечание ясады. Нәрсә диде? Аларның икесенә дә бер тигез карый алмыйсыңмы ди. Чөнки бу икенче баланың күңелен нишләтергә мөмкин? Күңелен төшерергә мөмкин. Шулай бит, әтинең алдында аңа урын табылды, ә миңа урын табылмады. Икенче хадис, бу хадис Баззар риваятында, сахих хадис. Икенчесе Ибн ал-А'раби китерә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай утырып, сөйләшеп утырганда, аның янында бер ир утыра иде ди. Һәм ул ирнең улы йөгереп килде ди. Ул аны кочаклап, тизрәк тизенә утыртты ди. Күпмедер вакыттан соң аның кызы килде ди. Ләкин кызын тизенә түгел, каршына утыртты ди. Бу инде икенче чирак, шулаймы? Икенче чирак, икенче дәлил инде безнең бу. Каршына утыртты ди, һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әлә адалта бәйнәһүмә ди. Син аларга гадил була алмыйсыңмы дип сорады. Ты можешь быть справедливым ди. Нәрсәне аңлатты? Берсен тизеңә утырткансың икән, икенчесен инде каядыр утыртма. Шулай бит инде. Һәм бу хадис инде шулай ук сахих дәрәҗәсендә. Ни өчен Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ике очракта да аларга тәнкыйть белдерде? Чөнки балалар, алар әти-әнинең бер-берсенә булган мөнәсәбәтен күрә. Бала ул шундый кеше. Хәтта без беләбез, гаиләдә яңа бала килгәч, хәтта 2-3 яшьлек балада, 1 яшьлек балада нишли башлый? Көнли башлый, көнләшә башлый. Көнләшү ул инде безнең нәрсә? Табигатыбызга сеңгән. Шуңа күрә әти-әни моны күрә торып, белә торып, ул нишләргә тиеш? Бу көнчелекне үстерергә тиеш түгел. Ул көнчелеккә сәбәп тудырырга тиеш түгел. Акыл, хикмәт, тәҗрибә, тормыш тәҗрибәсе кемдә? Баладамы, әти-әнидәме? Өлкәндәме, яшьтәме? Өлкәндә. Һәм тагын бер әйтәм, гаиләдән чыгабыз. Кемдер укытучы, аның 20 баласы бар, класста утыра. Кемдер тәрбияче, 10 баласы утыра, 20 баласы утыра. Шуңа күрә нәрсә? Менә монда олы кеше күрергә тиеш. Балалар бер-берсенә көнләшергә тиеш түгел. Олы кеше моңа сәбәп булырга тиеш түгел. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсәне күрсәтте? Менә бу бер баланы кочаклап, үбеп алдыңа утыртуың, ә икенчесен кырыңа утырту, ансында әйтмәде бит, кочаклады, үпте дигән сүз килми.
Әнәс бит инде ул подробно сөйли бөтен әйберне, шулай бит. Әйтмәде аларын. Димәк, бу нишләтә? Балалар арасында көнчелек тудыра. Көнчелек килгәч, дошманлык туа. Шулаймы? Бер-береңә карата нәфрәт туа. Хәтта ул бәләкәй улы гаепле түгел. Ансын кочаклап үпте дә, кызны үпмәде, кырына гына утыртты. Бала гаепле түгел, ләкин әтияне сәбәп булырга тиеш түгел балалар арасында дошманлык тууга. Һәм моны хәтта без Кур'анда да зур кыйссадан беләбез. Шулаймы? Нинди кыйсса? Якуб галейхиссаламның Юсуфка булган мәхәббәтен күбрәк дип күрделәр. Шулай бит, һәм арада нәрсә туды? Дошманлык шул дәрәҗәгә барып җитте, хәтта аны алар үтерергә әзер иделәр. Ләкин Аллаһ Тәгалә инде тәүфыйк биреп үтермәделәр, кыйга гына салдылар. Шулай бит. Шуңа күрә көнчелек ул бар. Һәм Алла сакласын, әгәр дә әти-әни балаларының барысына да үз мәхәббәтен, рәхим шәфкатен күрсәтмәсәләр, балалар арасында беренчедән бу зулымлык була, бер балаңа яхшы булып, икенчесенә начар булу. Икенчедән инде алар арасында дошманлык, алар арасында көнчелек туа, һәм аның инде нәтиҗәсе яман була. Шулай бит? Ул бит әле һаман нитә? Зурая, һаман зурая, еллар буе җыела. Шулай бит инде еллар буе җыела. Аннарысын кайберләрнең хәтта 30-40 яшькә җиткәч тә, 50 яшькә җиткәч тә ниндидер бер-берсенә карата нәфрәт, үзләре дә аңлата алмый торган, психологлар инде аны детский травма гына дип әйтәләр инде. Килешәм. Мин дөрес түгел дип әйтмим аны, ләкин улай бер бар. Улай бер бар. Шуңа күрә монда баланың сиңа карата да нәфрәте арта. Чөнки син аларга гадел түгел. Шулаймы? Әти монсын гына ярата, монсын яратмый. Әни монсын ярата, кызын ярата, улын яратмый, яки киресенчә. Һәм инде монда әти-әнигә карата да нәфрәт, димәк тәрбия ишеге ябыла. Ул бала, нәфрәт җыйган бала тәрбияңне кабул итә алмый ул. Шулай бит инде ул авторитет күрми. Һәм балалар арасында да проблема туа. Монда сүз барды, нәрсә турында? Алдагы ике хәдистә, нас турында. Берсен кочаклыйсың, үбәсең, яратасың, икенчесенә нәрсә? Мәхрүм итәсең. Хәтта бүләкләр мәсьәләсендә дә, финанс мәсьәләдә дә менә монда инде әти-әни гадел булырга тиеш. Әти-әни гадел булырга тиеш. Һәм Бухарида килә хәдис, Нуъман ибн Башир радиллаһу анһума сили, минем әтием ди, бер вакыт миңа бүләк алып кайтты ди. Бүләк алып кайтты. Ләкин әнием ди, ул бүләкне бирдертмәде ди. Һәм тукта башта пәйгамбәребез күрсен моны дип әйтте ди. Белсен дип әйтте ди. Пәйгамбәребез шаһид булсын, аннарысын биресең дип мине җибәрде пәйгамбәргә. Әтиемне җибәрде пәйгамбәргә ди. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям янына килеп, менә мин улыма бүләк алып кайттым Нугманга, ләкин хатыным бирдертмәде. Сиңа килергә кушты дип сөйләгәннән соң пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, калган балаларыңа да шундый бүләк алып кайттыңмы ди? Калган балаларыңа да шундый бүләк алып кайттыңмы ди? Шуннан соң әтисе әйтә, юк ди. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям фаттакуллаһа ва адилу бәйнә ауладикум ди. Аллаһыдан куркыгыз ди, һәм балаларыгыз арасында гадил булыгыз ди. Балаларыгыз арасында между детьми ди. Гадил булыгыз ди. Ягъни бер балага аларның күз алдында бүләк биреп, мәсәлән, бу балага бүләк бирәсең, тегеләр өчесе карап торалар. Бу балага тәмнәй бер бирәсең, тегеләр өчесе карап торалар, яки икесе, яки берсе. Шулай бит. Пәйгамбәрбез нәрсә диде? Аллаһтан куркыгыз диде. Аллаһыдан куркыгыз һәм балаларыгыз арасында гадил булыгыз ди. Бу хадис Бухарида килә, моның икенче риваяты бар. Шул ук хадис, бу шул ук очрак, ике түгел. Ул ди әйтте ди, ла ашһаду аля джаур. Хатын әйтте бит инде, башта пәйгамбәр шаһадат бирсен ди. Пусть засвидетельствует ди. Һәм шулай килгәннән соң пәйгамбәрбез нәрсә диде? Мин ди зулымлыкка шаһадат бирмим диде. Я не буду свидетелем несправедливости диде. Нәрсә ул несправедливость? Бер балаңа
бирдең, икенчесенә бирмәдең. Будагын синең тарафтан гаделсезлек булып чыга, моның нәтиҗәсе нәрсәгә китерә? Бер бала үпкәли, әле ул бит сабый бала, әле ул тагын утка май истәргә мөмкин, шулаймы? Менә әти сиңа бирде, миңа бирде, сиңа бирмәде, итәти, тегеләй булай. Һәм нишли теге баланың йөрәгендә әкрен генә җыела башлый нәрсә? Дошман, нәфрәт, үпкә җыела башлый. Һәм инде ул хәерсез нәтиҗәләргә китерә. Шул ук хадис, бусы Бухарида иде 2 риваят, моның тагын 3нче риваяты бар, ансы Муслимда килә, Сахих Муслимда килә. Монда нәрсә ди? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, изгелектә барысына да тигез булу сине сөендерер идеме ди? Изгелектә, ягъни бусына бирдең, бусына да бирергә кирәк. Шулай бит инде. Бу сиңа син теләр идеңме ди? Тигез булырга, әйе ди. Шуннан соң фәлә идән ди. Шуннан соң пәйгамбәрбез әйтә, димәк бирмисең ди бүләгеңне ди. Бүләгеңне бирмисең ди. Һәм аның инде дәвамы бар. Нугманда хәтта пәйгамбәрбез кире алырга кушты ди. Кире алырга кушты. Чөнки ул дөрес эшләмәде. Монда әти дөрес эшләмәде. Бот әни дөрес эшләгән булып чыкты, нәме? Монда димәк әти дөрес эшләмәгән, берсенә генә бүләк биреп, икенчесенә бирмәгән. Менә монда дагын күрсәтә инде, балалар арасында шушы золымлык, берсенә яхшылык кылып, башта нос турында килгән иде, кочаклау, убу, икенчесенә эләкми, монсында инде хәтта финансовый, хәтта мәсәлән шейхлар инде үзләренең хезмәтләрендә язалар. Менә бу тема инде атала әл-адлу бәйнәл әүлад. Балалар арасында гаделлек дигән тема бу. Хәтта инде үсеп башка чыккан балалар арасында да әти яни гадел булырга тиеш дип әйтәләр. То есть бу кагыйдә сабыйларга гына каратамы? Юк, сабыйларга карата гына түгел. Хәтта балаларың үсеп, кемгәдер анда 30 яшь, кемгәдер 40 яшь, гомерең булса, балаңа 50 яшь булырга мөмкин. Шулай бит? Менә шуңа күрә безнең бар иде бер хәзрәт, урыны җмакта булса инде 80-дән өстә инде, малайына 60-тан өстә. Берәрсә эшләсә, малай дип тегене сүгә иде. Безнең өчен бит инде ул тегесе дә бабай, бусы да бабай. Шуның кебек, хәтта балаларың өлкән булып чәчләр агарса да, аларга карата гадел булырга кирәк. Бу кагыйдә бетми, сабыйларга гына кагылмый. Шуңа күрә, мәсәлән, кемнеңдер әйтигәндә 3-4 улы үскән, һәрберсе үз тормышы белән, ул кайсыларынадыр мәсәлән бүләк бирә, кайсыларынадыр бирми. Яки мәсәлән әти бай. Булырга мөмкинме? Балалар әле бик аякка баса алмыйлар. Мәсәлән, әти олы улына яки кече улына мәсәлән машинасын яңарта, алып бирә, тегеләргә ярдәм итми мәсәлән. Шуңа күрә менә бу мәсьәләләрдә дә галимнәр әйтәләр, әти яни гадел булырга тиеш. Бик сак булырга тиеш. Бу мәсьәләдә ни өчен шайтан сабый баланың күңеленә бер-берсенә карата нәфрәт уяткан кебек, нишли? Өлкән балаларның да йөрәкләренә сала. Аларның да йөрәкләрендә җыела. Мәсәлән, әти безнең менә безгә генә булыша. Әти яни безнең абыебызга гына булыша. Хотя урысчалап әйтәм инде. Әти яни не обязаны аларга бирергә. Шулаймы? Бетте, алар үсте. Вообще балаң балык булды икән, син аңа бернәрсә дә тиеш түгел. Мин ирләргә каратайын. Кызыңны кияүгә биргәч, всё. Всё, ире карага тиешен. Балаң нитте, белем бирдеңме? Бирдең. Кулында инструмент бармы? Бар. Син улларыңны карага тиеш түгел. Син тиеш, алар сине карага тиешкә. Ләкин шуңа карамастан, несмотря на все это, әгәр дә син кайсынадыр ярдәм итеп, кайсынадыр ярдәм итмәсәң, нишлисең? Син алар арасында дошманлык. Якубның уллары кичкенә идеме, әллә зур идеме? Алар өлкәннәр иде инде. Алар зур иде инде. Шуңа күрә зур булсалар да йөрәкләрендә дошманлык артты. Менә монда дагын бик җитди булырга кирәк. Һәм кай вакыт, мәсәлән, безгә киләләр, мәсәлән, ничек әйтергә? Мәсәлән, әти яни
балаларны җыеп, мисал белән әйтә, менә, мәсәлән, без үлгәч, мәсәлән, өебез калсын менә моңа, дип мәсәлән әйтәләр инде. Хәтта анда әйбердә дә Аллаһу Тәгалә әти-әнидән сорамый. Кемгә аның өе кала? Аллаһ Тәгалә үзе билгеләгән. Аллаһ үзе билгеләгән. Шуңа күрә әти-әни бирала васият итеп наследникларга түгел, беренчедән, наследникларга васият ярамый. Мәсәлән, син улыңа васият итеп завещание калдыра алмыйсың. Аллаһ Тәгалә аны керткән булай да наследникка. Әшит кешегә яки наследник булмаган списоктан чыгып бирәсең икән, син күпмене генә бирә аласың. 3тән 1 өлешен генә. Пәйгамбәрбез ансы да күп диде. Ансы да күп әле диде. Шуңа күрә нәрсә, монда дагын менә кай вакыт була шулай, мәсәлән, шундый ишраклар булды. Мисал белән кызы караган. Мәсәлән, әтисе авыртып яткан, кызы караган, кызы шунда булган, башкалар үз тормышлары белән аның кебек үк ярдәм итмәгәннәрдер. Һәм әти, мәсәлән, нишләгән, васият итеп түгел, яздырган кызына ине. Менә син мине карадың, мин сиңа бүләк иттем. Бер караганда ул исән сау, әле үлмәгән, ул инде шитеп куйган. Шулаймы? Бүләк иткән. Ләкин без әйтә алабыз хәзер, булды, ул бит инде үлгәнче биргән, хәзер сез инде не претендуете дип. Ләкин бу нәрсәгә юл ачкан әти? Әти үлгәннән соң башка балалар әтигә һәм кызга, кыз туганнарына нәфрәт уянып, нәрсә? Соңыннан фитнә булырга мөмкин. Туганлык җепләре зөләргә мөмкин. Күп еллар үзара дошман булырга мөмкин. Шуңа күрә заведомо фитнәле хәлдә калдырырга ярамый балаларны. Чөнки ничек диләр, алтын күргәч фәрештә узган ди. Ул фәрештә азмый, ләкин фәрештәдәй яхшы булып күренгән кешеләр дә мал мәсьәләсендә нишлиләр? Алла сакласын, ачуланышып, дошманлашып бетәләр. Менә шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям бер караганда кичкенә генә бүләк кебек, шулаймы? Ләкин ул бүләктә орлык, шулаймы? Йөрәгенә салып куя орлыкны теге баласының. Һәм нәтиҗәдә дошманлык туа. Шуңа күрә гаделлек булырга тиеш балалар белән мөнәсәбәт кылганда. Сабыйлар булсынмы, өлкәннәр булсынмы, әти-әни һәр вакыт пока балалар бар, үзләре исән, әти-әни балаларына карата гадел булырга тиеш. Монда инде бик күп мисаллар китерергә була, ләкин киттек алга таба. Алдагы хадис Анас ибн Маликтан килә, радиллаһу ан. Анас ибн Малик әйтә, бер вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям янына ди, аны эзләп бер бабай килде ди. Бер бабай, шейх килде ди, бабай. Һәм Пәйгамбәр тирәсендә утырган кешеләр тизрәк турып аңа урын бирергә ашыкмадылар ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям утыра, инде урыннар алынган, буш урын юк, шулай бит инде. Һәм бер бабай килә. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям карый. Сикереп турып тизрәк урын бирәләрме, юкмы? Ләкин ашыкмадылар ди. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Лейса минна мен лам ярхам сагирана ва юваққир кабирана" ди. Кем ди? Сабыйларыбызга карата мәрхәмәтле булмый, өлкәннәребезгә хөрмәт күрсәтми, ул бездән түгел ди. Ул бездән түгел ди. Безнең өммәт кешесе түгел, безнең халык кешесе түгел ул ди. Бу хадис Имам Ат-Тирмизи риваятында, килә. Һәм шул ук хадис башка, бу Анас ибн Маликтан инде, һәм башка кешедән килә, башка сахабадан. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Лейса минна мен лам ярхам сагирана ва я'риф шарафа кабирана." Кем ди сабыйларга карата мәрхәмәтле булмый, кичкенәләргә карата өлкәннәрнең хөрмәтен күрми, ул бездән түгел ди. Менә бу хадис, ул чыннан да бик каты хадис. Чөнки монда Пәйгамбәребезнең шундый каты кисәтүе килә. Шулаймы? Ул каты итеп кисәтә. Пәйгамбәребез үзе бик мәрхәмәтле иде. Үзе бик тәрбияне шуның турында сөйләшәбез. Шулай бит инде рәхим шәфкать белән җиткерде, ләкин
Кай вакыт пәйгамбәрбез замечание ясаганда нәрсә катылык та күрсәтә иде. Шуңа күрә монда нишләделәр? Сахабалар дөрес эшләмәделәр. Бабай килеп, ул эзләп торырга тиеш түгел, кая утырым микән дип. Яшьләр аны күрергә тиешләр. Бабай яшьләрне түгел. Ул бит эзли, урын кая микән хәзер ди, утырым микән белми, урын калмаган. Яшьләр аны күреп, нишләргә тиешләр? Тизрәк читкә, әйдә, күч тегеләрәк бабайны утыртырга тиешләр. Шуңа күрә трамвайга кергәчме, автобуска кергәчме, хәзер 21-нче гасырга кайттык. Әби кеше таягын тотып, бабай килеп кергән икән, яки бала күтәреп, ана килеп кергән икән, ул күзләре белән эзләргә тиеш түгел. Аны кешеләр күрергә тиешләр һәм тизрәк аңа урын бирергә тиешләр. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Бездән түгел диде. Кем сабыйларга, кичкенәләргә, үзеннән кичкенәләргә карата мәрхәмәтлек күрсәтә белми, үзеннән өлкәннәргә карата аларның шарафын белми, шарафын. Әле аның бар тагын шал чәч дигән җире дә бар. Шал чәчләрне хөрмәт итә белми, ул бездән түгел ди. Бездән түгел дигән сүз, әлбәттә ул кафир дип әйтми, ләкин бу мөселман сыйфатлы кеше түгел. Мөселман сыйфатлы кеше нишләргә тиеш? Тиеш, телиме юкмы? Сабыйларга мәрхәмәтле булырга, өлкәннәргә хөрмәтле булырга. Шуңа күрә ансыз дин булмый, Шуңа күрә бу бик мөһим әйбер, бу бик каты кисәтү, ләйсә миннә дигән, бездән түгел ул дигән әйбер, бу бик зур кисәтү. Алла сакласын. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям безне кисәтә. Һәм менә монда тагын бер хикмәт бар. Карагыз. Монда сабыйлар белән, вообще сабыйлар турында сүз бара идеме? Менә сахабалар, Пәйгамбәрбез утыра, сахабалар утыра. Кем килде алар янына? Сабыймы? Юк. Бабай килде. Вообще, причем монда сабыйлар? Дигән сорау туырган микән, ләкин Пәйгамбәрбез ва ма янтику анил хава. Ул бер кашанда үз башыннан сөйләми. Аллаһы Тәгалә вахый бирде, һәм ул шушы вахыйны үз теле белән җөмлә төзеп әйтте. Һәм Пәйгамбәрбез бер сорауга, бер проблемага ике җавап бирде. Шулаймы? Проблема бер, бабайга урын бирмәделәр. Насихат ике. Карагыз. Мөселман үзеннән кешеләргә мәрхәмәтле булмаса, үзеннән өлкәннәргә ихтирам күрсәтмәсә, ул бездән түгел. Карагыз, ләкин менә монда карагыз, хикмәт, җөмлә төзелеше. Башта кемнәр килә? Башта сабыйлар килә. Аннан кемнәр? Өлкәннәргә хөрмәт килә. Моның хикмәте бар. Әгәр дә сабый өлкәннәргә карата хөрмәтле, ихтирамлы булсын дисәк, безгә иң башта сабыйларга карата мәрхәмәтле булырга кирәк. Әгәр дә сабый мәрхәмәт күреп өлкәннәрдән үсмәсә, ул үзе дә ихтирам күрсәтә белмәячәк. Шуңа күрә, мисал дөрес микән инде белмим, шахмат тактасында беренче кем чыга? Юк, пешка турында сүз бармый, сез бигрәк. Башта өлкәннәр чыга. Ход за нами, беренче без. Аннары соң алар. Шуңа күрә 2 килолы, 3 килолы баланы Аллаһ кулыңа тоттыргач, башта син бирәсең. Шулаймы? Аннан ул сиңа бирә. Аннан син аннан көтәсең. Тәрбиядә дә шулай. Башта син тәрбия бир, аннары соң инде аннан өмет ит. Шуңа күрә хәтта галимнәр әйтәләр, кыямәт көнендә Аллаһ каршына басачак ул ата, кыз, ана, балалар һәм аталар. Шулай бит инде. Башта атадан сорарлар улы хакында ди. Улыңның хакын бирдеңме? Аннарысын сорарлар улдан ата хакы турында. Хәтта атана хакы зуррак бит. Шулаймы? Атана хакы зуррак бит. Зуррак. Мәсәлән, синең балаларың бар, синең әтиәниң бар. Кайсысы беренчерәк сиңа? Әтиәни беренчерәк. Аннарысын балалар. Ләкин карагыз, әтиәни хакы зуррак булса да, бала хакы алданрак. Башта синең твой ход, ваш ход, господа. Башта сез мәрхәмәт күрсәтегез.
Аннарысын хөрмәт өмет итегез. Шулаймы? Әгәр дә балалар үз вакытында өлкәннәрдән хөрмәт күрмәсәләр, ай, мәрхәмәт. Ничек алар аннарысын хөрмәт өлкәннәргә күрсәтсеннәр? Шуңа күрә мән ләм ярхам сагирана, кем сабыйларга мәрхәмәтле булмый, башта килә. Аннарысын кем өлкәннәргә хөрмәт күрсәтми, ул бездән түгел. Шуңа күрә менә монда да пәйгамбәребезнең былай гына әйтмәгән. Ул былай гына әйтмәде моны. Димәк, моның хикмәте зур. Тагын бер хадис, иншалла, өлгерәбез. Ничек итеп сөйкле пәйгамбәребез мәрхәмәтле ата, мәрхәмәтле бабай булган. Абу Хурайра иң күп хадисләрне риваят кылган. Абу Хурайра радиллаһу анһу әйтә: бу әйберне ди, карагыз. Абу Хурайра моны кемнәргә сөйли? Табигыннарга сөйли. Шулай бит инде, күп вакытта табигыннар аны кем тыңлый? Сахаба ул пәйгамбәрне күргән, пәйгамбәрнең авызыннан ишеткән, пәйгамбәр белән булган, аны кулыннан тоткан, аны кочаклаган, аның белән бергә җихадта булган, сәфәр кылган сахаба ул. Ә табигыннар, алар пәйгамбәрне күрмәгән, пәйгамбәрдән ишетмәгән, алар исламга килгәндә яки туганда инде пәйгамбәр үлгән, ләкин кемнәр бар? Пәйгамбәрне күргән кешеләр бар. Үз күзе белән күргән. Шуңа күрә Абу Хурайра янына җыелган табигыннар, Абу Хурайра булар, бәлки сахабалар да булгандыр, ләкин ни факт алар бит бу монда булмаган, бу хәлдә, шулай. Ләкин менә Абу Хурайра, карагыз ничек хикмәт белән сөйли. Абу Хурайра әйтә: "Сами'a удунaya хатан", ди. Бу әйберне ди, мин сезгә сөйлисә әйберне ди. Минем шушы ике колагым ишетте ди. Беләсезме ди? Карагыз, нинди реклама бара. Шулаймы? Карагыз ди, ни? Маркетинг бара. Бүтән кеше кара, нәрсә ишетте микән? Шушы ике колагым ди. Шушы әйберне ишетте ди. Ва басура айная хатан ди. Һәм шушы мин сезгә сөйлисә әйберне ди, менә шушы ике күзем күрде ди. Шушы ике күзем белән мин күрдем шушы хәлне ди. Булды биттем да, бүтенесе нәрсә? Көтеп тора, нәрсә булды микән? Нәрсә ишеттем микән? Шуннан соң әйтә: Аллаһның илчесе ди. Хасанмы, Хусейнмы ди, хәтерләмим ди. Алар игезәкләр бит инде. Алар игезәкләр, алар инде хәтерләми кайсы булганын. Хасан килдеме ди, Хусейнмы килде ди. Һәм ул килгәч ди, пәйгамбәребез аңа ике кулын, аның ике кулын алды ди, ике кулына ди. Үз алдына китерәбез, әйме? Менә бала килде, ике кулыннан алды ди. Үзенә тартып ди, аны ике аягына бастырды ди, ике аягы белән. Теге кичкенә бала хәзер бабайның ике кулыннан тотты да, бабай тартты һәм ике аягына басты. Җирдә түгел, шулаймы? Шуннан соң артка китеп тарта башлады ди, менгерә башлады. Ахыр чиктә ди, аның оныгы үрмәләп ди, күкрәгенә менде ди, пәйгамбәребезнең. Хәтта аның аяк табаннары ди, пәйгамбәребезнең күкрәгендә җитте ди. Димәк, буларның йөзләре нишләде? Йөзләре очрашты. Менә пәйгамбәребезнең йөзе, менә оныгының йөзе. Пәйгамбәребез шулай менгергән, үрмәләп. Бу нәрсәне күрсәтә? Мәхәббәтме? Мәхәббәт, рәхим, шәфкать. Шулай. Шуннан соң пәйгамбәребез аның йөзенә карап, нәрсә дип әйтте? Авызың ач дип әйтте ди. Бу бит бәләкәй бала, моңа ничәдер яшь, шулаймы? 3ме, 4ме, анда 5 яшьлекме? Авызың ач дип әйтте ди. Теге баба әйткәч, авызын ачты ди. Бу әйттереп. Һәм пәйгамбәребез аны үбә башлады ди. Авызың ач дип әйтте дә, тегесе авызын ачкач үбә башлады ди. Шуннан соң үз колагым белән ишеттем, үз күзләрем белән күрдем диде. Шулай бит. Шуннан соң ул дуга кылды ди. Аллаһумма ахиббаху фа инни ухиббуху дип әйтте ди. Я Аллаһ, ярат шушы кешене дип әйтте ди. Чөнки мин дә аны яратам дип әйтте ди. Ягъни оныгына дуга кылды. Шулаймы? Аллаһумма ахиббаху фа инни ухиббуху диде. О Аллаһ, полюби его, ибо я люблю его диде. Аллаһ Тәгаләнең яраткан бәндәсе бит инде, пәйгамбәр ярата икән, димәк,
Аллаһы Тәгаләгә дә бу бер сәбәп булып тора нәрсәгә? Аны яратырга. Шуңа күрә, я Аллаһ, мин аны яратам, син дә аны ярат диде. Бу хадис имам Әл-Бухарида килә. Әл-Бухарида килә. Менә шулай иттереп, нәрсә эшли? Алдагы бөтен хадисларны җыеп, бүген өйрәнгән, без күрәбез. Бала әти-әнидән, өлкәннәрдән, әби-бабайдан, апа, абый булырга мөмкин. Шулаймы? Мәсәлән, бик күп балаларның тәрбиядә бер туган абыйлары, апалары өлеш кертәләр. Аннары соң бер әтинең кыз туганнары, әнинең кыз туганнары кертәме? Кертә. Ул бит пәйгамбәребез нәрсә диде? Әл-халату диде. Әниеңнең кыз туганы әни кебек булыр ди. Чөнки күп вакытта хатын кызга әни булгач ярдәмгә кем килә? Аның туганы килә. Апасымы, сеңлесеме килә? Тётя була инде, шулаймы? Әйе. Менә шуңа күрә нәрсә? Өлкәннәр, әти-әни, әби-бабай, апалар, абыйлар яшь сабыйларга тәрбия биргәндә, әгәр дә сабый алардан мәхәббәт күрә икән, әгәр дә алардан мәрхәмәт, шәфкать күрә икән, наз күрә икән, бу нәрсә тудыра? Аларның йөрәкләрендә аңа карата мәхәббәт тудыра. Аңа карата хөрмәт, ихтирам тудыра. Менә бүгенге көндә дәген кайвакыт без ишетәбез. Мәсәлән, туйларда, мөселман туйларында булабыз, шулай бит инде, никахларда, мәҗлесләрдә, просто кешеләр белән аралашканда, мәсәлән, кайвакыт ул инде 50 яшьлек абзый, 50 яшьлек. Ул мәсәлән әйтә, менә безнең апабыз монда ди, таныштыра. Мәсәлән, ул апага 80 яшь инде, 70 яшь мәсәлән. Менә без ди кичкенә вакытта гел шуңа кунакка бара идек ди. Ул безгә тәмнүшкәләр ашата иде ди. Ул безне шушылай итә иде. То есть ул аны ник яратып, хөрмәт итеп сөйли? Чөнки качандыр ул аның күргән хөрмәтен, шулаймы? Мәрхәмәтен күргән. Ул аны онытма, ама 50 яшь инде, ул 40 ел элекме булган хәл бу, 50 ел элекме булган хәл бу, шулай бит, 45 ел, может 5 яшь булгандыр. Менә шуны онытмый. Шуңа күрә бүген аларга рәхим, шәфкать, мәхәббәт, наз кертсәң, бу аларның йөрәкләрендә өлкәннәргә карата хөрмәт, ихтирам тудыра. Шуңа күрә нәрсә диде? Бездән түгел, кем сабыйларга карата мәрхәмәтле булмаса, өлкәннәргә хөрмәт күрсәтмәсә дип бәйләде, икесе дә бәйле. Ярар, бүгенгә җитә. Иншалла киләсе дәрескә дәвам итәрбез. Пәйгамбәребезнең сабыйларга булган мөнәсәбәтен. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк.